Марий-Элның Юрина районында замок бар. Әллә замок мұшында. Бұл ең күншығыш орнашқан замок санала. Граф Шереметов замогы. Міне ол аны қарап шығыр үшін 2 сағат вақыт керек дей. Дұрыс болса енді. Мына қорағыз не қадар бөлмелер анда. Һәм ничек итеп ясалган ул. Самое главное, что сегодня и подвал будет, и большой зал, и все. Большая экскурсия. Обязательно. Не коротенькая. А привидения обещают? Обещают. Привидение есть, что ли, там? А как же, обещают, сегодня Привидение будет. есть, а так эта Оно женщина только говорит, сегодня, больше слышишь? никогда. Володь, А. эта женщина говорит, 3-й раз приезжаем, короткая экскурсия, а сегодня Да, длинная. но привидение только сегодня будет. Завтра не будет. Үрөклөрдө бар диминде. Мында кунакхана да бар ичинде. Кунуп калырга да була. Үрөклөр янында. Бейлер кыйбат түгел. Дип билем. 4000, 6000, 3000 шундай гадәти кунакхана бейләре. Шартлары ничектер анса, әмма менә булай гадәти кунакхана шартлары. Шереметовларның нәселе инде бу. Ул Түбән Новгород воеводасы Шереметов үзе. Кыру бәясе 350 сум, мәктәп укучыларына 170 сум. Мәктәп укучысы булмаганнарга бушлай диелгән. Хәзер кирип карыйбыз. Менә замокның территориясе. Мәйданы монда. 1812 елда бу җирне сатып алганнар ди. 1874 елда төзи башлаганнар менә шушы Шереметовлар моны. Һәм төзеп бетергәннәр 1915 елга кадәр. Елда. Менә замокның икенче ягы. Рәхим итеп карагыз. Ниндидер балкон сыман урыннары да бар моның. Шундай да йорт төзегәннәр. Каттыш. Хәзерге заманча әйтсәк инде. Каттыш салганнар. Идел буенда. Менә монда Идел. Иделнән пароходлар килгәнен киткәнен карап утырганнардыр инде моннан. Монсы фонтан булгандыр инде моның. Бу тәмам җимерелеп биткән булгандай. Моны төзекләндергәннәр 90-нчы еллардан соң. Монда госпиталь урнашкан булган сугыш вакытында. Теге революциядән соң инде төрле максатларда файдаланылган. Менә госпиталь булып торган. Менә Идел. Бу чын Идел инде. Монда су саклагыч Иделе түгел. Казан ягындагы бездәге шикелле су саклагычлы Идел түгел. Бу чын Идел инде. Иделнең чыны монда. Ага торганы. Бездәге шикелле томаланып ята торганы түгел. Шушындай рәвешле булган. Бу бит инде борынгы воеводалардан Шереметовлар, аларның нәселләре зур. Алар шуңа шундый бай булалар һәм шушыны төзеп чыгалар менә Идел ярында. Инде бик. Менә бу балконнан күренеш. Шушындайрак булган. Менә бу буз сарае булган. Холодильник дип әйтеп була инде монсын.
Мында зор шақыр қазығандар, һәм шунда боз сақлагандар. Баз болған инде бу, буз базы. Һәм мында стена бар. Менә бу стена әйләндереп алынган таш белән. Ул таш булгандай Италиядән Везувий вулканыннан китерелгән вулкан ташы, туф дип атала иде сүзе. Менә бу крепость стенасы, ул монда җимерелгән инде, хәзер сүтелгән. Шушы туф белән әйләндереп алынган булган. Ягъни шул заманда да кешеләр менә хәзер бит инде Италиядән алып кайталар ниндидер ташлар, мәсәлән, коттеджны бизәкләр өчен. Менә шушы заманда да шулай ук эшләгәннәр. Менә бу бию бүлмәсе булган ди. Һәм биергә өйрәнгәннәр өчен менә шушында идәндә урыннар куелган булган. Кая басарга, ничек басарга? Камин шулай ук Везувийдан китерелгән ташлар белән бизәлгән булган. Туф белән. Менә бу стеналарга 2000 ел. Менә шундый бай булган алар. Менә бу инде граф Шереметов. Һәм менә шушы кешеләр төзегәннәр. Шереметовлар. Ничә бию залы? Бу исә мишнең жылытқышы. Жылытқышы түгел иде. Өргүче. Для такой-то компрессор как капля в море. Граф булган ансыймы? Әмма менә идәнендә язулар гарәпчә. Бу аларның девизы булган инде. Дип сөйли. Акыл, намус һәм достоинство. Ничек була турча. Бу гарәп стилендә төзелгән бу бүлмә булган булса. Менә монысы яка бүлмәсе булгандай. Һәм менә монда элекеге замандагы паркет. Бук агачыннан паркет шул заманнан сакланып калган. Менә шушы бүлмәдә генә. Менә бу яктан ватылган һәм монда стенага язганнар инде Чебоксар студент юнсезләр. Яка бүлмәсеннән шушындый рәвеш булган. Должно быть, как вы думаете, твое привидение? Конечно же. У нас оно тоже имеется. И чтобы его увидеть, нужно в 12 часов ночи. Бу эш бүлмәсе граф Шереметовның. Һәм менә монда тәрәзәдән карасаң өрек күренә ди, бер кыз өрәге. Менә моннан карасаң төнге 12дә күренә ди. Ул кызны граф Шереметов теге право брачный ночи булганда инде моның имеш моңа кызларны китергәннәр һәм бер кыз аныкы булырга теләмәгән, башына суккан подсвечник белән. Әмма качалмаган. Графны тотып алган да шушында стена эченә бикләп куйган ди. Син минем белән буласың килми икән, бер төн менә мәңге буласың дигәндә замуровать итеп куйган стенага. Һәм шушы кыз хәзергә кадәр менә шушында төнге 12дә карасаң өрек булып күренә ди. Шул кызның өрәге йөри икән монда. Менә монысы шулай ук танцевальный бүлмә. Танцы, шманцы, тагын бер бүлмә. Искәтүк бүлмәсе. Үзәк зал, менә шушындый. Буквы
Наша цифра. Осы қышқы бақша. Мұнан яқта кіріп тұрған. Әмді өсімдіктер. Бұл гостиная. Қонақ бөлмесі деген орындай. Әмінәнде лампышқалар мұнда. Әмінәмдағы бір кіші. Қайсы сәл ол? Не бұл? Бұл жерінің қожасы бола. Жерлерінің ол бек қаты псих кіші болғандай. Қар уақыт қамшы білен ерген қам крестьяндарын қинаған бек қаты етіп. Қам бек қаты етіп қиынай тұрғаштың ол священникні да қиынай. Қам шолын үшін аны крестьяндар білен идар етуден ұшаталар. Ол өзінің бұл жерлерін бөлек етіп қалдыра племеннигіні һәм племеннигі шошын түзей. Бұл китайская гостиная. Мы в китайской с вами столовой. Китайская столовая. Ужинали. И здесь мы с вами видим шикарно накрытый стол, да? А-ля Франция, то есть дорого, богато. Не шулай ашағандар. Ольги Дмитриевны Шереметьевой, как я уже несколько раз упоминала, в девичестве Снобелевой. Вот. Белый генерал, как его называли в народе. Ну и сам стол сделан, имеется в виду вот, композиция, да, блюда вот эти сделаны историком, мастером, кондитером Алвисом Ричардсом. То есть все, вернее, очень многие блюда это настоящие продукты в обработке, чтобы, ну, естественно, держалось несколько лет все это, да, специально обработанное. Вот, вот так вот красиво были оформлены столы, и, конечно же, главным героем является тот метр 20 его высота. Посуда, что вы видите в витринах, некоторые тарелки подлинные и того периода, некоторые восстановлены на фарфоровом западе. Мұны Мюллер деген генерал, жоқ, архитектор, немец архитекторы түзеген деп, архитекторы шол болған. Мұнысы Скобелев бөлмесі деп атала екен. Ол генерал Скобелев инде Шипкада соғышқан, 39 yaşында өлген, 70 соғышта соғышқан дейінді бұл генерал. Әнанан Шипкада соғышқаны түрікменлеріне қырған үшін берілген медальдері. Һәм аны үтіргендей қатын қыз, немец шпион кісі ағылап үтіргендей. Шолай деп yazылған. Имеш ол өзінен изображает куртизанканы һәм генералны ағылап үтірі вино ішкенде. Бұл шеркау болғандай. Бөлме ішіндегі шеркау. Мұнда терезелер дейдер. Мұнда бұлар оқығандар енді. Шәмлер қойғандар. Нет, пройти можно. Сынып бөлме екен. Осы шыққан орын. Вы пошли в нужник. Нужник. Вот это я понимаю. Максим, пасти разбиться наши. Надо вдруг обрушиться, старые. Де қорқыныш.
Неше кетіп ясалған. Екі бөлме арасындағы орын. Биік. Кеттік библиотекаға. Міне бұл миш. Міне мұнда миштен, міне шушындай ешіктен кіріп шес тартқанлардай. Шындай етіп азапланып. Мұнда бетінде крепостнойлар, олар кімге қызғаныш. Шушындай кішкене ешіклерден кіріп. Міне мұны ешік етіп яққанлары. Міне бұл миш. Міне мұнда шулай подвалдан яққанлар да еңі шуны. Һәм күлі шес тартырға керек болғанда крепостнойлар мұнда кіріп оқтарып шес тартқанлар. Крепостнойлар олағаны біткен бұла кебек инде, әмі олар бар құл халінде болған бетені. Мұнсы канализация. Міне подвалдағы бұл миш. Мұнсы купы. Міне мұнсы дизеклері инде. Her elementini mine ko'pmi ақша tugib ishlaganlar bunlar. Izohlar, pizza. Библиотекадан chiqamiz balkonga. Матвей, отойди. С этого балкона для отдыха. На пьедестале, вот недалеко от дамбы, мы с вами видим якорь, который остался нам в память от Федора Головина. Только что мы с вами про него разговаривали, да, показывала его портрет. Мына бұның биіктігі көзету қоланшасының 28 метрді. Оның қатылы ерт биіктігі қадарды. Онда басқыш білен мінесі әйін үсті флагшток. Онда графының болған енді флагы. Һәм ол яшын өткәргіш рөлінде өтеген. Һәм сіз міне қорағыз әлі мұндағы әр элемент міне тиміріне, міне кирпичләрне, менә һәр берсен ишек итеп, һәр әйбер монда һәр элемент уйланга. Күпме эш кирәк, менә монда күпме көч кирәк, менә ишек итеп, менә ничә еллар буе эшләгәннәр инде алар. Бу инде балкон. Һәм менә монда кирпичкә корым өсти торган булганнар да кызыл балчыкка. Шул рәвешчә менә шушында кара балчык тапканнар инде. Эшләп чыгарганнар. Менә китапханәгә икенче яктан керәбез. Монсы китапханә, монда кунакханә бүлмәләре. Монда кунак калырга була, теләгән кешеләр инде. Һәм менә бу шул бүлмәләрнең берсе. Монсы инде китапханә. Bütün китапларны Түбән Новгородка ташып бергәннәр. Biz моннан чыктык. Һәм менә шушындый баскычлар монда төшә. Siz terezelerini karağız neydi? Karabilde kebek. Bu vakit gerek bunu yürüp şakara şunlanады. Olar bunda öyle yaşamaganlarda. Birinciden yol oruna kebek gerek olgan, ikinciden yaşarga ulgurmaganlardan olar bunda. Bunысы менә ишек. Һәм каршыла латинча язылган «Салва» дигән язу. Сәлам, бул сәлам, салют дип әйтеп була инде. Һәм иң кызыгы шул. Аниша брусча түгел. Ул вакытта да шулай читен каршында калтырап торганнар инде. Исләре китеп. Смотрим по очереди.
Там вы видите в нише выставку бутылок того времени, сделанных на стекольном заводе Шереметьево. Кто Бunda посмотрел? şarap saklanğanday. Mana vinolar içkenler. İşip de qaraganlar eken. Mana bunda vino. Revolütsiyadan soň opisiya saganlardan köpme vino bolgan. Nasionalizatsiya wagtynda 40 yıl terasi tüzülgän diýip munda. Чем дольше хранится вино, тем оно становится Hem olar bek uzak munda yaşay almaganlar. Indi vino o wagtda investitsiya bolgandy. Теперь пришло время, друзья мои, познакомиться с обитателями нашего. Вам крупно повезло. Сегодня я вам рассказала, да, возможно, вот она мне на ушко шепнула, что я хочу показаться. Так, что сейчас мы если хотите, чтобы получше, да, разглядеть, можно поместить на гаджетах, как Итак, Пойдем смотреть привидения, Зай. Mana hazır örökni ko'rsatamiz deydilar. Örök bu malle. Тихо, ну просто естественно. смотрим выставку сундуков и возвращаемся ко мне сюда обратно. Итак, смотрим по очереди Палашу, далее осматриваем ту Mana diýip комнату kızna örögü. и снова возвращаемся сюда ко мне. А там еще звук создает, видишь, катается. Bu diýip kızna örögü Итак, diýilýär. самостоятельно осматриваем часть. Bunda sonduklar, bularning boyliklary indi. Zor sonduklar da var. Şerekleri de var. Bu evi bu qaytdyndagy sonduk qaragıçysy. Barak siz mana bunun padvalığına nindi yok. Можно еще не настоящее привидение? Элекеги замандағы виноlar, Ой, можно взять. наливка. Нет, это прям оригинальный. 1830. Нет, это печать, смотри, мам. Смотри. Bu nechінші yılғы vinolar ekan? Да, просто. 1884. Hayır, hayır, şolay. Ты сколько бутылок? Şipte qaraganlar ekan. Nendiydir? Yine bölmeler yok bunda. Bunda dürüstten de bu ekskursiyadan soň kişilerini sanarga kerek mi? Nesi qarasında yine bölmeler yok ama köpmegene nerseler gene yok bunda. Ne kadar güç tuguyla hem kış daha köpme iş mana bunda. Şaqqat kışı. Bunda bütün nerse uylanılgan. Mana vinona düşürüp ucaylı bolsan için
Менә баскычларда шулай дип эшләнгәндек. Әйләндереп төшерүчә җайлы булсын өчен. Менә шуның белән сәяхәт тәмам. Замокта. Ничек әйтергә? Замок ничә сумга төшкән, ансын мин белмим. Менә бу замокның стенасы. Менә сез аны карагыз, аның биеклеге нинди икән, игътибар итегез. Замок бүтән яктан да шушындай стена белән әйләндереп алынган булган. Сез аны биеклегенә карагыз. Һәм тагын бер нәрсә. Менә сез карагыз әле. Ул кирпичтән ясалган, ички ягы менә бу вулканик туфты. Менә бу Италиядан кайтарылган Везувий вулканыннан чыккан таш менә бу туф дип атала инде. Менә шул заманда шундый бай кешеләр яшәгәннәр. Менә шушындый таш белән махсус Италия ташы белән әйләндереп алганнар. Менә шуны күрегез. Менә күп кайтарганнар алар аны. Менә бу замокның инде корылмалары, төрле корылмалары, төп бинасы түгел. Һәм менә монда теге хуҗалык корылмалары дип әйтеп була инде монда. Монда ниндидер теге эшчеләр торган инде, шунда нәрсәләрдер эшләгәннәр. Кибетләр булганнар, диләр, мастерскойлар шикелле урыннар. Монсы гына да аляның шушы өлеше генә дә искиткеч зур йорт кадәр. Менә сез күз алдына китереп карагыз инде, менә шушы замокны, яме. Монсы бит инде моның хуҗалык корылмалары гына. Бу бит инде кешеләрнең җәйге ял итү урыны гына булган. Менә бу буларның дачалары. Менә ни дәрәҗәдә алар бай булганнар. Алар җәй көне шушындый дача ясап куйганнар. Юрина бистәсендәге замокка сәяхәт шуның белән тәмам. Монда менә керү бәясе 350 сум. Ешкараладан 90 километр тирәсе инде бу. Шабаксар аркылы барырга була, монда һәм Ешкарала аркылы барырга була. Алар 40 ел тирәсе төзиләр. Рәхәтләнеп монда гомер кичергәннәр дип әйтеп булмый инде, кичереп өлгермиләр. Ул кадәр яшәү мөмкинлекләре аларның булмаган. Һәм менә еш кына шундый бер әйбер бар бит инде. Байларны яратмыйлар бит инде, яманлыйлар, гаепләп әйтәләр, менә ул бай дип. Һәм менә байның аның шундый байлыкның шундый бер асылы бар. Байларның аларның нәрсә булса да файдасы тимичә калмый. Дөньяда менә шундый әйбер бар. Менә үзегез уйлап карагыз инде, ничә еллар узган, әмма менә шушы алар монда алып килгән байлык, шушы бистәгә алып килгән байлык, Шереметовлар алып килгән байлык, ул әлегә кадәр мондагы халыкка хезмәт итә. Менә монда туристлар килә хәзер, кеше акча эшли, менә монда якын тирәдә кафелар ачылган, сувенирлар саталар. Әгәр дә бу замок булмаса, бу бистәгә ул кадәр туристлар монда килмәс иде, агылмас иде. Әле монда туристлар тагын да артачак киләчәктә дип уйлыйм мин. Ягъни менә шушы монда кертелгән акчаның әлегә кадәр ул инде күпме таланган, анда аның инде таланы беткәч инде ул әлегә кадәр бу Шереметовлар анда файда китерүләрен, шушы акча файда китерүен дәвам итә. Менә байлыкның шундый асылы бар. Һәм менә замоклар төзергә кирәк. Казанда бит инде теге Вамин йортын замок дип йөриләр иде. Хәзерге вакытта замоклар юк. Бу менә әйтәләр инде ни дәрәҗә дөрестер инде ул иң көнчыгышта төзелгән замок дип менә әйтәләр. Һәм тагын бер әйбер, менә шушы замокта булган бөтен байлыкны алып киткәннәр Түбән Новгородка. Бөтен картиналарны, андагы корал булган бик күп инде, әйтәләр инде шараплар булган индидер, бүләкләр булган, аңа бирелгән исемле теге кораллар булган. Алар бөтенесе хәзерге вакытта Түбән Новгородта һәм анда алар шуның белән акча эшлиләр, күргәзмәләр ясыйлар. Менә минем ачуым чыга. Ничә бу Марыелда калмаган бу байлык. Ничә аны талап алып киткәннәр Марыйларда. Мары җирендә бит инде алар аны саклаганнар, шушы Мары җиренә килеп замок ясаганнар. Байлыкны күтәреп алып киткәннәр, ташыганнар Түбән Новгородка. Менә гел шулай инде, менә бюджет итәргә генә торалар. Монда Марыйларны менә шушылай
алып кеткендер мариларда буларга тигишле. Мындагы музейларда буларга тигишле. Йошкар-Олага китсе да ул әле аңлашылыр иде. Түбән Новгородның нинди катнашы бар бу замокка? Ул территория буенча да аларныкы түгел. Менә шулай эшләгәннәр инде, талап алып киткәннәр. Һәм аларга да файдасы килә дип әйтеп була инде. Менә шуның белән бу экскурсия тамам. Әгәр дә сезнең шын замок күрәсегез килсә, хәзер теге Европалар бикле бит инде. Менә монда килеп карарга була икән. Замок. Менә мин карадым. Кызык кына. Үзенчәлекле инде. Икенче төрле. Экскурсия 2 сәгатькә якын бара чынлап та. У кадәр үк бармаста иде инде ул. Әгәр кеше әзрәк булса һәм кеше бераз игътибарлырак булса. Әмма кешеләр теге балаларын алып килеп, мыштырдап, сөйләшеп, бер-берсен тоткарлап, менә шулай итеп узакка сузалар. Территориясе 60 гектардан артыграк дип менә булган. Хәзер алай түгел инде. Хәзер территория кичкенәрәк, чөнки Совет заманында монда бу территорияга мәктәп салганнар, стеналарын җимереп атканнар бер яктагы. Шуңа күрә һәм ничек дип әйтим соң инде, монысын киләчәктә эшләрләр инде. Менә территорияне теге ничектер матурласалар монда, тәртипләсәләр, кеше тагында күбрәк булыр билгеле. Пляжы бар. Күңелле генә урын. Килә аласыз. Кафелар җитәрлек. Уны урына әйткәнемчә инде. Менә шунда замокта.